Maceralarni yaratам men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Kim olamda? Mening bilan birga yuring. Kim sog'ishni yo'qqa chiqararga tiling. Kim u yolg'on? Ekranga tikilib qarang. Kim u bilmay? Shular tezdan bilirlar. Konsoni, konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Aldagı seriyede. Sam, нишләп синең кулың юеш? Сипкелне эзләдең мәллә? Карале, сиңа Шукмарбашны эзләүдән туктарга кирәктер. Аның барда яхшы. Ева, Шымчы Консуни өчен хәбәр бармы? Бу турыда онытканмын. Мин оныта алмыйм. Шигем юк, Шукмарбашыңны табарсың. Киттек, Ева, җырлыйбыз. Дәлилләр эзләгәндә җырлый алабыз. Кызлар, китті құрамға. Біргәләп қосыла ойнарбыз. Мин белән дә уйнарга яратам. Нишләп берәүнең дә миңа ярдәм итәсе килми? Зур сөенче. Рәхим итегез, ярдәм итимме? Күпме тора булар? Хәзер әйтәбез. Бер тәңкә. Менә ал. Зур рәхмәт. Тагын килегез. Кем чиратта? Мин. Бигрәк күп ипи. Бұлай дұрыс түгел. Барысын әзәзләп алырға керек, яме? Яңадан башлап дұрыс итеп эшләрсең. Юк, бу хата түгел. Шукмарбашлар да ашый. Сипкелнең ипи ашыйсы килсә. Шикләнәм. Юк. Ярдәм итегез. Куркам. Бака! Ишек алдына чыгарыгыз аны. Менә инде ул миңа карап тора. Сикірә күрмәсен. Кил монда, Ева, тик торырга ярамый. Киттеме? Алып атыгыз аны моннан. Кайда ул? Кая китте ул, дуслар? Курыкма, теге бака. Ул башыңа менде. Алып атаны. Бу бердә көлке түгел. Берегез дә селкенмәсен. Мин барысын хәл итәм. Мин аны тоттым. Күзеңне ачсаң да була, куркыныч юк. Син безне коткардың. Рәхмәт сиңа, Шымчы. Әлбәттә. Ярдәм итмәгәнем өчен миңа оят. Беләм, Шукмарбаш синең өчен бик кадерле иде. Рәхмәт. Минем дуслар бик әйбәт. Ачуланганым өчен гафу итегез. Син шундый кыю. Без синең белән горурланабыз. Син аны урамга чыгарасыңмы? Әлбәттә. Аның урыны монда түгел. Карагыз, таплар. Нәрсә бар анда, Консуни? Сипкел. Ни турында әйтәсең син? Күрәсеңме, 7 тап. Шукмарбашымныкы кебек. Дуслар, бу сипкел. Булмас. Шукмарбашмы ни ул? Ул бакага әверелгән. Чынлапмы? Шигем юк. Мин аны таныйм. Димәк, ул сыйныф бүлмәсендә булган. Дөньядагы иң яхшы сыйныфтан ни китсен ул? Дөрес, искиткеч. Мин сине таптым. Син кайттың, Сипкел. Синең якында гына булганыңны ничек сизмәгәнмен? Мин сагындым, Сипкел. Синең өчен бик
Супер, әти! Әтием, не болғанын айта аласың ма? Ойлап қарайым әлі? Тішің түшті ме? Йоқ. Шынлап ма? Шымшының шиге yok. Келесі серияда. Қадірлім, Консуняның шоқмар башы турында ишеттің ме? Әйе, ишеттім. Искиткіш яңалық шулай бит. Аның нишек итеп бақаға өрілгенін біләсің ме? Ол езді, қайрығы түшкенше езді. Аннары шалт тәпі өсіп шықты. Аннары ол бақаларша езіп ерді. Соңынан олғы тәпі өсіп шықты. Міне бұлай. Барығызға сәлем, мен бақа баласы. Яқшырақ аңлатманы ишеткенім yok еді. Әйдә, бақалар турында китап оқимыз ма? Мында барысы да yazылған. Көрәсің ме? Консуни бұқшасын ұнытқан ұқыры. Міне тәпие. Консуни кемпелли, ойнарға минем белем. Консуни кештеки, мен юлим сізге сәлем. Мультипликацион фильм «Халқыбыз мирасы» студиясында тәржімә етілді. Кон